Сәлем коллегалар, хезмәттәшләр, ягъни сәхнәдәшләр. Һәм без чираттагы чыгарылышта сезне сәламләүебезгә әлбәттә бик шатбыз. Камал! FM Фикер мәйданы. Һәрбер ай бездә менә ул кем беләндер бәйләнеш тапкан, кем беләндер үрелеп бара. Без инде бу елда 26 елда, ат елында, біз бит әле һаман яңа ел шаукымын оныталмыйбыз барыбер. Күп эш дидек, саф татарча әйткәндә, ел буе чтоб быть на коне дип батыр теләкләр теләдек. Һәм шулай эш дәвам итә, Аллага шөкер. Театрыбызның 120 елы, моны турга ярамый. Театрыбызның 120 елы. Әйе, шулай. Театрыбызның 120 елы. Театрыбызның 120 елы. Сез дә бөтен җирдә Кабатлап йөрегез. Һәм 120 еллык уңайнан гына түгел, киләчәктә дә һәр вакыт театрның ишекләре сезнең өчен ачык икәнен онытмагыз һәм спектакльләребезгә рәхим итегез. Театрга 120 ел тагын нинди бөек шәхесләр, безнең нидер зур даталар бар. Муса Җәлил. Февраль булгач ул Җәлил һәм әлбәттә Илһам Шакиров. Икесе дә бер көндә туганнар, тагын февральдә. Онытык багаймы? Чөнки икесе булганда инде ничектер әзрәк башкаларын искә төшерү авыррак та, чөнки легендар шәхесләр татар халкы өчен, татарның моңы, шигърияте, әдәбияты, гореф-гадәтләре саклансын өчен шиксез дәрәҗәдә күп хезмәт куйган, хәтта Җәлил инде гомерен белән дә хушлашкан шәхесләрбез. Безнең Муса Җәлилгә багышланган программабыз, җырлы программабызны күрсәткән идек элеккеге бинада. Хәзер инде без аны тулыландырып, яңадан ниндидер өстәмәләр кертеп, Шәрык залында сезгә театр музыка Җәлил дигән программаны тәкъдим итәбез. 15 февраль 19:00 рәхим итегез. Шәрык сәхнәсендә, шулай бит? Шәрык залында. Шәрык залында. Әйе. Шәрык клубы дип бутик. Шәрык клубы түгел, Шәрык залы. Гомумән буталулар бик күп. Игътибар белән укыгыз сайтта, безнең рәсми чыганакларда бөтенләй бер дөрес язылган. Менә бу әйбергә дә игътибар итәргә кирәк, чөнки 120 еллык уңайнан гына түгел, безнең спектакльләр күп уйналу сәбәпле, әлбәттә моңа сәбәпче безнең яңа зал, яңа бина булгач, залларыбыз бермә-бер күбрәк, алар 4, 2 генә түгел. Һәрберсендә дә параллель рәвештә спектакльләр бара. Аллага шөкер, тамашачыларыбыз аншлаг заллар тутырып йөреп тора. Һәм шуның аркасында алдап сатучылар бик күп. Менә моны ниндер бер реклама итеп, үзенең файдасын, мәнфәгатьләрен кайгыртып, безнең тамашачыларга зыян китерүче кешеләр бик күп. Туктатыгыз бу эшегезне. Бу алдаучылар сезгә мөрәҗәгать. Әйе. Тамашачылар, зинһар алданмагыз. Безнең рәсми сайттагы чыганакларга гына игътибар итегез, яме? Зинһар өчен. Тагын ниндиләре бар лайкларның? Мондый бар, тагын. Мин беләм әле. Һәм менә шундый йөрәк җылысы белән эшләнә безнең 15 февральдә Муса Җәлилнең тууына 120 ел уңайыннан исеме ничек? Театр музыка Җәлил. Театр музыка Җәлил. Безнең бит әле туган көннәребездә төшеп калган икән. 15 февраль Муса Җәлил, Илһам Шакиров. Безнең 10 февраль театрыбызны Алмаз Гәрәевнең әнисе. котлыйбыз бәйрәмегез белән. Ләкин безнең әле артистыбызның туган көне, ул Эльвир Салимовның туган көне булып узачак. Сез курсташлар түгелме? Юк, шул. Алар бездән алда укыдылар. Бер курс алдан укыдылар. Алмаз Бурханов, Эльвир Салимов, Айгөл Шакурова. Без укыдык. Мин Алмаз Бурхановның хатыны булгач, сез бергә укыгансыз дип. Юк, шул. Күңелгә керә. Бергә Сез укымадык. укыдыгыз? Ләйсән Гатауллина, Эльза Муратхудина, мин Зөфәр Рәдиф. Сез бишәү. Әйе, хәзер Искәндәр дә безнең белән. 6. Эльвир туган көнең белән сине. Туган көнгә нәрсә безнең? Райхан җырлый. Бәхетле. Әйе, шул искәнче. Бәхетле. Син минем дип җырлап булмас инде. Эльвирның ярткан җырлары бар микән? Белмим. Эльвир кыскасы бездә менә кризис.
Үзең сайлайын берер жыргенме? Бизриби. Чөнки без бүген хихихага утыра торган атмосферада түгел тапшырыбыз. Чөнки бик күп темалар югалткан бу дөньяда булмаган шәхесләргә багышланачак. Юбилей дигәннән Муса Җәлил шәхсенә бәйле әйбер дигәннән әлбәттә нәрсә күз алдына килер икән? Син бит моны белергә тиеш. Мыңлы бер җыр дигән спектакль. Мыңлы бер җыр дигән спектакльне без һаман да ул безнең йөрәкләребездә яши һәм мин шушы спектакльнең иң популяр җырын җырлап үтәсем килә. Сибелә шәшә. Әйе. Гөл бакчага керәмсең, гөл бакчага керәмсең лә, гөл чәчәген үзәмсең, өзелгән гөл чәчәге күк аерылуны сизәмсең. Сибелә чәчәк җилләрлә искәндә, үзелә үзәк исләренә төшкәндә. Әфәрин, рәхмәт, күз алдына килде шундук. Безнең легендар шәхесләребез, ул әлеге спектакльнең герое Ринат Абый Таҗдинов. Ул әлеге спектакль телевизион фондка да төшерелде. Ул бик күп еллар телевизион фондта инде СССР шурыннан күрсәтелә башлаган, инде шул шурдан күрсәтелеп килгән. Һәм әлеге спектакль барганда хәтта мин ишеткәнем бар, шул шурда караган кешеләр: "Таушланмагыз! Ринат әзи уйный. Туктатыгыз, спектакль карагыз" дип, менә телевизор каршына бүтән безнең татарлар яшәгән җирлекләрдә шулай эшли торган булганнар, чөнки ул шурда бит инде техника юк әле. Шәһәргә килү, Камал театрын күрү, спектакльнең легендарлыгы, аның уңышы инде бүтән дөньяга таралып өлгергән. Һәм әлбәттә моның сәбәпчеләре шул спектакльдә уйнаган безнең бөек артистларыбыз. Исән булганнар да бар, инде урыннар җмакта булганнар күбрәк. Синең бабаң да шулар рәтендә, Габделфәрд абый. Алар менә шуны җыелып утырып, менә шул бөтен җегетләр хоры "Гөл бакчага керәмсең" дип, менә ул искиткеч кадрлар, искиткеч әсәр. Һәм бүген безнең формат гомумән ниндидер менә шундый тыныч, искә төшерү, ул теге аны ностальжи дип тә әйтеп куялар, әйме? Шундый форматта узыр кебек, чөнки мәрхүмнәрне искә төшерү ул һәрвакыт ниндидер аларга дан булып, аларга бәйле вакыйгаларны искә алу, аларга дан уку, чөнки шул очракта без аларның рухына дуга кылган булып исәпләнәбез. Һәм шундый тыныч форматта үтәр кебек безнең бүгенге тапшыру. Кунак чакыручы булдымы? Әйе, мин бүген Муса Җәлил музей фатирының җитәкчесе Ленария Мөслимне чакырдым. Һәм сезгә сорау бирәсем килә. Сезнең шушы музейда булганыгыз бармы? Гадел өчен җавап бирә алам. Юк. Минем бар бик күптән, аңа инде ялгышмасам 14 ел үтте. Хәзер нинди халәттәдер ул, белмим. Ленария ханымнан хәзер ишетербез. Белербез. Ленария, сәлам, хош килдең. Бездә менә шундый ирекле формат, бу Камал ФМ ешлыгы дип атала. Без инде радионың нәрсә икән беләсең бит инде. Шулай бит. Шундый рәхәт дөнья, Бездә үзебезгә менә шундый бер шундый кичкенә генә өйдәге бер фатир шикелле рәхәтлек ясап, кунаклар җыеп, фикер мәйданы дип үзгәрттек без ФМ аббревиатурасын. Шулай итеп фикер алышып кунаклар чакырабыз. Һәм син кунакка килү сәбәпле без әлбәттә инде Муса Җәлилнең шигыреннән башлыйсы килә. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде, эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса һәм су чыкса баскан изеңнән. Тик ни файда, көчең филдәй булып,
Ішің болса шып-шық тізіннен. Ізі қалсын кірсіз намусыңның, не үтсе де сенің қолыңнан. Кішілігің білен ғұрурланма, кішілігің білен ғұрурлан. Her adımında senin turu akıl, kişliyirek izin kürsünler. Kılıç bilen tugil, turuluk hem şınlık bilen kişli kişiler. Sen yaşama jirde faydasız bir tüngek bulup tigiz orunda. Yanıp kalsın gümürün mayak bulup, üzünden son kilgen buğunga. Utta bulgan balçık kiri kupmaz, işte bulgan timir tutukmaz, iş kursetken irini il unutmaz, kabirine izini soğutmaz. Musa Jalil 43 yıl muhabit türmesinde oturganda 43 yıl ayın hatırlamıyorum. Яңа хөннәр белән син тагы Муса Җәлил музей фатирының җитәкчесе. Шул айдан чакырдык, чөнки безнең театрыбыз һәрбер зур шараларга ул битараф түгел, юбилей шараларына бигрәк тә һәм кайчан концерт әле? Безнең 15 февральдә, 15 февральдә концерт булачак. 120 еллыгына башлап. Һәм сезнең музей Шушы зурда biz сиңа кириш сүзне узак топладык, син әзерләнсен өчен нинди шаралар үткәрә һәм ничек билгели, чөнки бу юбилей елы дәвамында бер генә шара үтмидер. Шул булачакларын барласак иде. Мин дә шигырь әзерләп килгән идем. Рәхимит, Булды инде уже кызык түгел икенче тапкыр. син шушы шигырен сайлаган инде. Юк. Ансын сабылашканда сөйләшәбез. Яш. Шаралар дегенде инде шыннан да 15 февраль дип кенә түгел, бүген башланды инде ул шаралар. Шын барлыкта инде күптән бара дип әйтик. 15 ул туган көне һәм инде Илһам абыйның да туган көне. Шундый бик бәрәкәтле ел әле ул безнең быеланда көн сайын кемнеңдер юбилейлы датасы. Һәм Камал театры инде шаралар мәйданчыгы буларак без үзебезнең өлешне дә шулай кертәбез һәм Җәлилнең күргәзмәсен алып киләбез. Без монда Шул концерт кысасында концертка килгән тамашач шул күргәзмәне күрә алачак. Безнең концерт та була, теге Җәлил укулары да була. Шуннан мюзикл да була 16 көнне. Шуңа күрә без инде теге саклаучылар бит инде. Һәм нәрсә саклыйбыз, нинди кызык материаллар бар. Шулай күргәзмә монда куячакбыз. Шуңа күрә Җәлилне тагын үзегезгә ничектер башка яктан бәлки ача алырсыз. Күргәзмәдә тамашачы килгән кунаклар нәрсәләр күрә ала инде? Гадәттә бу логик сорау. Күргәзмә дигәндә ул һичшиксез теге стенд подразумевает һәм стенд эчендә инде Җәлил белән бәйле предметлар булачак. Китаплары да тәрҗемә ителгән. Гомумән Җәлил бит инде ул иң тәрҗемә ителүче шагыйрьләрнең берсе. Шигърияттә Моабит дәфтәрләре 60 телдән артык тәрҗемә ителгән, иң популяр дип әйтик инде шул шагыйрьләрнең берсе. Шаралар дигәндә хәзер бит инде кеше Гаделгә әйтимел, Моабит дәфтәре дигәннән безнең ВКонтакте сайтында Моабит дәфтәре җыентыгы бар, тулысынча Алмаз Гараев укыды, тыңлап чык. Бөтен Моабит китабындагы шигырьләр 116 аларында. Файдага дип. Яра. Мин дә тыңлармын. Шуннан интерактив темалар дигәндә халык белән эшләгәндә менә шулай безнең 15 экскурсия, шәһәр экскурсиясы чыгачак. Әлбәттә инде Җәлил белән бәйле. Ул бит Җәлил бит башта укырга килә монда. Рабфак, Көнчыгыш факультетка. Аннары монда укыганнан соң ул Мәскәүгә МГУга китә. Анда инде Мәскәүгә киткәнче ул әле Әлки районына типография үстергә типография ачырга җибәрелгән була. Менә бу кичкенә генә булса да бер тормыш өлешен аны гел төшереп калдырырга яраталар. Менә шундый әйбер дә бар. Әлки районы, Әлки безгә бик кадерле район, чөнки аннан безнең Әсгать Хисмәтов, Рузия Мытыйгуллина һәм башка театрларда бик күп артистлар биргән район бит ул. Шулай дип мәктәп дим. Мәскәүдән соң ул бит инде аны Татарстан түрәләре кайтара. Шулай дип билгеле безгә материаллар буенча язучылар берлегенә куялар бит инде аны җавап катып итеп, аннары опера балет театрының әдәби бүлеген җитәкчесе, гомумән беренче ул әдәби бүлек җитәкчесе. Һәм шул Җәлил белән бәйле урыннар бик күп. Һәм менә нәкъ Муса Җәлил фатиры да ул аның сугышка киткән, соңгы яшәгән җирлеге. Ул нәкъ шул өйдән чыгып китә. Һәм менә шу Җәлил кайда йөргән? Нинди кофе эчкән дип әйтик, бәлки чәй. Аны инде экскурсиядә белербез, кемнәр белән аралашкан, аның аралашу шулай ук даирәсе
Нәҗип Җиһанов кебек бит инде шәхесләр, Урта эшләр анда бик күп. Шуңа күрә бу менә Җәлилне гомумән концептуаль яктан ул миңа тагын да ничек кадерле. Бит ул герой, һичшиксез ул иң популяр Җәлилнең ягы. Һәм Казанда иң зур һәйкәл, иң зур мәхәббәт, иң зурлар, иң зурдыр ул. Аннан да дөньяда белмим, да чагыштырып зур һәйкәлләрнең берседер. Мин үзем теге элек яшьләр сәясәтендә эшләгән кеше буларак, ул миңа Җәлил менә шундый актив татар яшь егете буларак кызык. Чөнки ул бит Хөсәйния мәдрәсәсен тәмамлый Оренбургта. Мәдрәсә ул нәрсә безнең? Белем, рухи. Рухи һәм дини тәрбия бит инде анда һәрвакыт үзләренең Рухи, дини, дөньяви. Әйе, һәм Казанга анары комсомолга керә. Шуннан шундый партия идеологиясына супер максималь рәвештә ничектер ышанып, менә ничек ул шундый теге ичке конфликтсыз, гармонично үзен шулай җыя белгән дип әйтүем. Бу бит гомумән ике төрле тәрбия. Демәк, бу Җәлил синең өчен кем дигәнгә сорауга җавап кебек яңгырый бит. Шулай бит, әйме? Ул сине үрнәк булган яшь кеше булып күңелеңдә саклана демәк. Битараф булмаган, чыннан да ул теге партияга сораулар һичшиксез күп. Ул тарих шулай да. Һәм шул кадәр менә күп кырлы ничек үзенә сыйдыра алган. Һәм чыннан да ниндидер анализ бирер өчен һәм үз юлыңны тагын да тугрырак алып барыр өчен бер билгеле күбрәк кирәктер инде белем, чыннан да һәм төрле юнәлешләрдә үзеңне сынап карау, күбрәк белем. Һәм менә Җәлил шундый бит, шундый идеологик ышанучы кеше булган. Аның бит дәфтәрләренә кадәр 10ннан артык җыентыгы чыга. Ул теге 35 яшенә кадәр дә әле шул кадәр шактый менә көнкүреш шундый дәрәҗәгә ирешкән кеше уже. Музейда берәр үзгәрешләр булачакмы? Нинди проектлар көтелә? Чөнки һәр яңа җитәкче ул яңалык белән килә. Шулай, гадәттә шулай дип көтәләр инде. Мәсәлән, январь аенда безнең идәннәребез буялды. Менә бит. Бу инде шартларны яхшырту дигән сүз. Бу соңгы тапкыр ул идән 2013 елны буялган алмас. Шуңа күрәме сүз күтәреп әйтәсе урыны бар. Авыз ачып әйтергә кирәк. Курыкмыйча. Геройлык күрсәтеп. Шуңа күрә менә без бит инде филиал, Милли музейның Татарстан Республикасының 15 филиалы бар. Без шуларның бер филиалы. Һәм күзәтеп килгәнчә сездә инде шәһәр киңлегендә Филиалның адресын искә төшерергә менә шундый. Ишетсеннәр. Тинчурин театрга күчсә инде. Һәм анда менә татар тормышы менә нәкъ безнең музейда калды хәзер шушы Лицкой бакча тирәсендә. Шуңа күрә Горький урамы 17 адресы буенча безнең музейда. Рәхим итегез. Нәрсә турында сөйләдем әле? Нинди үзгәрешләр? Идәндә калдык. Филиаллар дидек. Милли музейның 15 филиалы бар, без шуның берсе һәм ел сайын менә быел ачылды Салих Сәйдәшев музей. Күрдек, ишеттек бит инде, бик матур музей. Узган елны Каюм Насыйри музее реставрацияга китте. Бу да бик зур уңыш дип уйлыйм. Бу мен китүе аның үзгәрешләргә. Шәриф Камал йорты бит инде относительно актив һәм ул да шулай ук капиталь ремонтлар кичереп, яңадан ачылды бит инде. Менә Муса Җәлилнең түгәрәк даталары килеп җитеп килә. Без менә үзебезнең чиратны көтәбез. Чиратка язылганбыз һәм менә үзгәрешләр дигәндә музейга чыннан да шулай ук кирәк капиталь ремонт һәм менә Милли музейның һәрбер филиалына вакыты җитеп килә һәм инде менә Милли музейны да шул фикерне әйтеп калдырасым килә. Без шундый үзгәрешләргә омтылып яшибез дип әйтүем. Чөнки ул бит мемориаль өлеш безнең анда ничә нәрсәләр бозылса, ул бит әйберләргә тия. Шигырьгә күчегәл зинһар. Кызыл ромашка. Мин ул шигырьне 5нче сыйныфтан бирле сөйләп киләм зур-зур сәхнәләрдә. Казанга да китереп сөйләттеләр инде. Мин нидән Башкортстан Республикасыннан үзем. Һәм менә шул шигырьне сөйләр өчен ул, чөнки мин аны бик күп тапкыр сөйләргә тиеш идем һәм мин аны эшләдем. Шундый кызыл пышный принцесса күлмәкләре миңа алдылар.
Менә мондый бандлар белән мин аны Чиләбе өлкәсе, Башкортстан Республикасы, Татарстан Республикасы буйлап Кара. сөйләп үскән кеше. Язмыш дигәнем бүтән җирдә сөйләткәннәр, ә син һәр үзең Казанда үзенең иҗади өлешенең күп өлешен шушы шәһәрдә үткәргән Муса Җәлил музей фатирының Милли музей филиалының җитәкчесе. Тәкъдир. Менә бит. Язмыш ничек кидереп җиткергән сине. Башкача Ничек аңлатып булмый. ничек кидереп җиткергән Ромашкин тоже. Директор буласың, юкмы? Буласың, юк. Буласың, юк. Буласың, юк. Буласың. Гомер буе шуңа килдем кебек булды инде. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмаеп, хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җилаларны, тибрәтеп саф чукларын, таң сипте өсләренә хуш исле сафчыкларын. Чәчәкләр кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы, тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Нигә соң ул бер үзе кызылдан киенгән? Рәхмәт. Ул чөнки әле укуы да бит шундый тыныч. Ну шуңа Хәерле әйтәм, мин син. кичке тапшыруларга чыгарга Без кич чыгабыз, борчылма. Һәр Һәр безнең тапшыруны карыйлар да, йокларга яталар тәмләп, менә шулар. Ә без сине менә шушы атмосферада үзебезнең афиша белән таныштырабыз. Чөнки безнең яңа формалар ул төрле булырга тиеш. Гел актив кычкырып кына түгел, менә шулай итеп пышылдап сөйләшкәндә дә бер-беребезне ишетә белергә кирәк. Басу белән. 5 февраль көнне Зәңгәр шәл, 6 февраль Сафлык музее, 7 февраль Санаулы кичләр, 8 февраль Мәхәббәт ФМ. Әйдә мин әйтеп карыйм шулай. Әйдә. Шәрек залы. 6 февраль музыка һәм кино. 7 февраль мәңдә бер кичә. 8 февраль нәниләр өчен концерт. Универсаль зал! Казанга Тукай кайткан 4 февраль, 8 февраль Шүрәлене көттегезме? Әйе, көттек. Безгә саубуллашырга вакыт һәм без Муса Җәлилгә багышланган кунагыбызны чакырганбыз икән, ул темага багышланган. Әйдә инде, Рәйхан, аңладың җырларым. Сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз, күпме булса сездә дәрт һәм ялкын шул кадәрле җирдә хакыгыз. Таң атқанда уянырмын, җилкәңә шәл салырмын. Таң атқанда уянырмын, җилкәңә шәл салырмын. Таң шикелле балкып, иртән кайтыр булсаң, каршы чыгып алырмын. Ушылды. Таң шикелле балкып, иртән кайтыр булсаң, каршы чыгып алырмын. Камал. FM. Фикер мәйданы. Синнән дә бер сүз. Тыныч кылар. Камал.